Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Allah Teala her barcamızga da iki dünya bəxti hem derecesi bire kursun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta Allah'ı Teala'dan soragan vakitta birinci itip sorağız imandı. Ondan sonra sağlık selametlik, ondan sonra baylıktı. Şundan da şu dünyada yaşaganda rizq, baylık артыннан yerip biz bik köp нәрсәләрне онытып җибәрәбез. Рухи байлык, гыйбадәт дигән төшенчәне онытабыз, иман байлыгын. Һәм инде шушы байлык артыннан куа-куа, шулар арасында иң изге бер әйберне сәламәтлек дип үзебезгә сөйләп, шушыны рухи байлык дип уйлыйбыз. Дәреслектә сәламәтлек тә рухи байлык түгел. Ул да дөнья байлыгы. Аллаһы Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун ди. Без җиннәрне һәм кешеләрне гыйбадәт кылыр өчен генә яраттык ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяга килгән максатыбыз безнең ул Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Мал җыю түгел, акча җыю түгел, тәмле ризык эзләү түгел, хәтта үрчү дә түгел, бала калдыру да түгел, хәтта гаилә дә түгел. Чөнки гаиләне дә без рухи кыйммәт дип уйлыйбыз. Ә инде дөньяга килгән максатыбыз бу Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Менә шушы сүзләрне ишеткәннән соң кайбер кешеләрдә шундый бер фикер туа: кеше гел намазда булырга тиеш, башын бәрә-бәрә намаз гына укырга тиеш, тәсбих кына тотып утырырга тиеш. Ә нәрсә ашыйсың ул алайсың? Һәм дөньяны бүләләр икегә. Бер өлешендә кеше ризык эзли, байлык таба, ә бер өлешендә ул гел намаз укый, диндә утыра. Кеше үз гомерен бүлә икегә, я булмаса, булай эшлиләр, бер төркем кеше акча эшли, ризык таба, һәм теге гыйбадәттә диндә булган кешене ашата, эчертә. Буларның икесе дә дөрес түгел. Ни өчен дигәндә, һәр бер кеше дә гыйбадәт өчен туган. Һәм безнең тормышыбыз туганнан алып үлгәнчегә кадәр гыйбадәт булырга тиеш. Без аны бер ничек тә пенсияга кадәр, пенсиядан соң дип бүлә алмыйбыз, яки менә эш кешесе бар, гыйбадәт кешесе бар дип бүлә алмыйбыз. Алайсаң, шушы гомеребездә ничек дөрес итеп яшәргә соң? Мөхтәрәм кардәшләр, бөтен гомеребезне дә без гыйбадәткә әйләндерә алабыз. Нәрсә соң ул гыйбадәт? Гыйбадәт ул безнең күзаллау буенча, хәтта шәригатьтәге бер төркем буенча ул намаз уку, ураза тоту, закат бирү, хаҗ кылу, ягъни менә шушы гыйбадәтләр белән бәйле әйбер. Әмма гыйбадәт дигән сүзнең нигезен карасак, гыйбадәт ул габада, кыл булу дигән сүздән алынган. Ягъни ул ниндидер эш эшләү түгел, ә гыйбадәт ул халат, кыл халаты. Кемгә? Аллаһы Тәгаләгә кыл булу халаты. Кеше намаз укый икән, әмма Аллаһы Тәгаләнең кылы итеп үзен хис итми икән, аның намазыннан файда юк. Әмма инде кеше үзен кыл итеп, хис итеп намазга басмаса, димәк, бу кыллык та дөрес түгел. Ә кем соң ул кыл? Кыл ул кемнеңдер милке. Димәк, бу кылның кешенең хуҗасы бар. Менә бездә Аллаһы Тәгаләнең милке. Без Аллаһы Тәгалә каршында бер аңа мохтаҗ, аңа бәйле бер бәндә. Ә ул безнең хуҗабыз. Безнең үзебезнең бер нәрсәбез дә юк, кыл булганлыктан. Безнең булган мал Аллаһы Тәгаләнеке. Безнең эшләгән эшләребез Аллаһы Тәгаләгә. Без хәтта иләнсәк, кияүгә чыксак та, Аллаһы Тәгаләдән рөхсәт сорыйбыз. Берәр кая барасы булса, аннан рөхсәт алабыз. Ашыйсыбыз, эчәсебез килсә дә, хуҗага барып сыгынабыз. Менә нәрсә дигән сүз ул кыл. Бүгенге көндә намазда, уразада булган кешеләр дә бу кыллык халатын хис итә алмыйлар. Тыя алмыйлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ихсан халатына ирешегез" ди. Бу нинди халат?
Аллаһы Тәгаләне күргән кебек гыйбадәт кылу, син аны күрмәсәң дә, ул сине күрә ди. Менә шушы ул кыл халәте. Үзеңне гел хуҗаның астында йөргән итеп хис итү. Димәк, әгәр дә без шушы кыл халәтенә ирешсәк, безнең тормышыбыз була гыйбадәт. Ягъни кыл эшләгән эш, кыл кылган гамәл. Ә моны ничек эшләргә соң? Бу бик гади, мөхтәрәм кардәшләр. Мәсәлән, әгәр дә кеше ашарга утырган вакытта, ашаудан башлык, хуҗасын уйласа, бу ризык хуҗадан, хуҗа кушканны гына ашыйм, һәм хуҗаның исеме белән шушы ризыкны ашыйм дип, мәсәлән, утыра икән, димәк, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип, хәләл ризык, хәләл кәсеп белән тапканны ашый эчә икән, бу була гыйбадәт. Бу була гыйбадәт. Чөнки син монда уйлыйсың хуҗаңны, ягъни Аллаһы Тәгаләне уйлыйсың. Әгәр дә хәзер син йокларга ятасың икән, мәсәлән, бу инде йоклау халәте, ул ятып тору халәте генә. Әмма син яткан вакытта миңа хуҗам рөхсәт итте йокларга дип уйласаң, хуҗам миңа ял бирде дип уйласаң, һәм шушы ялдан соң торып, мин хуҗама, ягъни Аллама, тагын хезмәт итә башлыйм, яңа көч белән, хәл белән дип ятсаң, бу ният дип атала, шулай дип уйлау, йоклаган өчен сиңа сабап була. Бу әйләнә гыйбадәткә. Әгәр син иләнгән кияүгә чыккан вакытта, хуҗа кушканча иләнсәң һәм кияүгә чыксаң, мәсәлән, күрәсең бер кызны яки егетне. Син карамыйсың аның беренче булып матурлыгына, чибәрлегенә, шулай бит, ягымлылыгына. Син карыйсың аның бу хуҗам миңа рөхсәт иткән кыз егет микән? Ягъни, минем динем буенча микән бу? Минем динемә туры килә микән? Һәм мин таныган хуҗаны таный микән? Менә шушы кыз яки егет дисең. Чөнки бит уйлап карагыз. Әгәр дә ул, мәсәлән, син яраткан хуҗаны ихтирам итмәсә, син яраткан хуҗаңа, мәсәлән, табынмаса, бу кыз егеттән бит файда юк. Димәк, син аны ярата алмыйсың. Менә әгәр дә шушылай иләнәсең икән, кияүгә чыгасың икән, бу була гыйбадәт. Әгәр син эшкә барасың икән, хәләл эшкә, шушы ризык табам, хәләл ризык табам, гаиләмне тәэмин итәм, чөнки хуҗам урлап тапкан ризыкка каршы, чөнки хуҗам миңа хәрәм мал алып кайтудан тыя дисең икән, димәк, синең эшең дә гыйбадәт була. Менә шулай итеп син ашасаң, эчсәң дә, йокласаң, иләнсәң, эшләсәң дә, һәм нинди генә эшкә дә шушы хуҗаңны онытмыйча, Алланы, ягъни, онытмыйча, шушындай дөрес ният белән алынасың икән, синең тормышың гыйбадәт була. Менә нәрсә ул гыйбадәт дигән сүз. Һәм бөтен тормышны гыйбадәткә әйләндерергә мөмкин. Әмма, әлбәттә, шушы эшләрне Раббым, Аллам дип эшләп тә, намазыңны калдырсаң, уразаңны калдырсаң, бу кыллык дөрес була алмый. Чөнки шул ук хуҗаң синең, шул ук Раббың синнән сорый намаз укуны, синнән сорый ураза тотуны. Гәрчә син моның мәгънәсен күрмәсәң дә. Кай вакытта кеше мәгънәсен күрми, нәрсәгә мин иелеп бөгеләм намаз укырга? Менә мин фитнеска йөрим, шул намаз инде ул ди. Берәү әйтә. Иртә белән физарядка ясыйм, шул намаз инде ул минем өчен ди. Я булмаса, менә минем атна сайын разгрузочный көнем бар, бу миңа ураза булып санала инде дип уйлый ул. Гәрчә син моның мәгънәсен күрмәсәң дә, хуҗа әйтте, димәк, эшләргә кирәк дип эшләү, бу кыллык билгесе. Димәк, син инде гыйбадәттә. Күргәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, менә гыйбадәтнең мәгънәсенең киңлеген. Күрәбез ки, шулай ук тормышка ничек мәгънә истәргә була. Һәм әлбәттә инде безнең көн сайын иртә белән чыгып, китеп, әйләнеп кайтуларыбызны гыйбадәткә әйләндерергә була. Әгәр шушы мәгънә югалса, гыйбадәт мәгънәсе, без әйләнәбез хайванга. Көтүлеккә чыгып китеп, көтүдән кайтабыз. Анда берсен күрәп капландырабыз да, шуннан бала туа. Менә шундыйга әйләнеп калабыз, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә динебезнең асылын аңлап, менә шушы иман белән һәм дә ки гыйбадәт белән безгә Аллаһ Тәгалә
яшәргә насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.